Ya bugün kim? Oo, kızlar şep, kızlar şiver. Öbüşü, körüşü, uçraşular duydurdu indi. Нәрсе тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче хәтле уйныйбыз. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы заграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйламый. Яргалама, кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Kızlar buldu. Bugün irtəgə məhəbbət anlatacaq. Ничек шулай булдыра алдың? Var bulmadı.